Исәнмесез? 50 елга якын иңне-иңгә терәп, югары яркейдә яшәүче Земфира һәм Назым Хаертдиновлар халык санын алып йөрүче Рәфидә Минекаеваны ачык йөз белән каршы алдылар. Анкетадагы 33 сорауга да җентекле җавап бирделәр. Сораулар гади, күбесе социаль һәм демография күрсәткечләренә бәйле. Образованиегыз нигездә? Яркейдә ничәнче елдан бирле яшәйсез? Ничә бала таптыгыз? Бар гомерен районның юл тармагын үстерүгә багышлаган Назым Сәлих улы җанисәп алу кампаниясында катнашу һәр кайсыбыз өчен мөһим икәнлеген яхшы аңлаучы алдынгы карашлы шәхесләрдән. Беренчедән, тупланган мәгълүмат илебез тарихына кирип кала. Икенчедән, әлеге дәүләт кампаниясе нәтиҗәләре буенча барыбыз өчен дә кирәкле булган тормыш көнкүрешебезне яхшыртуга юнәлтелгән программалар кабул ителә. Без беләбез, ил масштаб күләмендә бу әйбернең шундый важный предмет икәнен. Без беләбез, бу кирәк. Безнең хөкүмәтебез алдагы елларда ничек планлаштыра халыкның әйбәт яшәвен, шул детсадлар төзү, мәктәпләр төзү, высший заведениеләр төзү, халыкның кайда эш күбрәк, шунда күчерү. Умман бу әйберешләрне кешеләр өчен. Рәфидә Рис кызы югары яркәйнең 2нче балалар спорт мәктәбе директор урынбасары, йөзе буенча тренер булып эшли. Җанисәп алу кампаниясында эшләргә чакыргач, каршы килмәдем, илебез ел язмасына үз өлешемне кертергә бик теләп ризалаштым ди ул. Исәп алучы сыйфатында беренче тапкыр хезмәт сала. Көн дими, төн дими, өстән яңгыр явып торуына, ял көне булуына карамастан, үз участогының күп өлешен йөреп тә чыккан ул. Сан белән әйткәндә 98% эшен үтәгән. Менә мин йөргән микрорайонда күпчелек яшьләр булды. Күп балалы семьялар кертергә туры килде. Кайбер семьяларда 10 кеше керттем. 5, 6, 7, 8 шушлай күп кенә семьялар булды. Күп халыклар белән таныштым, кешеләр белән бик матур итеп безнең яркәйбездә яшәп киләләр. Матур дөньялар корганнар. Яшьләр дә шул ук исәптән үз дөньяларын матур итеп корып киләләр. Условиялар тудырылган өйләрендә. Халык санын исәпкә алу озагына якынлаша. Гомумән районда мөһим статистик вакыйгада 58 исәпкә алучы, 10 контролер, 10 исәп алу участогы, 1 стационар участок эшли. 10 ноябрьгә районның 98,5% халкы җан исәп алу кампаниясында катнашкан. Шуларның 6% дәүләт хезмәтләре порталы аша узган. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.